Хәзерге вакытта без Казанның Зур Акчарлак күлендә. Аңлау өчен ул Чуйков һәм Лаврентьев урамнары арасында урнашкан. Әлегә монда менә шы кешеләр таптап салган сукмактан кала бернинди уңайлыкта юк. Ә инде быел бу объектны тәртипкә китерергә җыеналар. Монда кешеләр килеп утырып ял итү өчен эскәмияләр куячаклар, төнлә йөрүчеләр өчен яктырткыч утлар урнаштырылачак. Шулай ук куаклар да утырту планлаштырылган. Бу тирәдәге йортларда яшәүчеләр безгә ял итү урыннары бик кирәк, көн саен чыгып йөрер идек диләр. Без монда якында гына яшибез, көн сайын балалар белән ял итәргә килер идек, шушындагы матурлыкка карыйсы килә. Монда парк булса бик әйбәт булыр иде. Ял итәргә чыгарыйк. Ял көннәрне балалар, оныклар белән. Матур була инде, тынычланып кешеләр йөриләр, ату везде машиналар. Төзекләндерергә тиешле җәмәгать урыннарын халык үзе сайлый. Моның өчен дәүләт хезмәтләре порталына кирип, үзегез яшәгән тирәдәге парк, сквер, яр буе ишек аллары өчен тавыш бирергә кирәк. 2025 елда ремонтланырга тиешле шундый урыннар бөтен Россия дәрәҗәсендә онлайн ачыклана. Тавыш бирү 15 марттан 30 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Әйтик, узган ел башкаладагы Зур Акчарлак күле онлайн тавыш бирүдә җиңү яулаган объектларның берсе. Елдан-ел безнең Татарстанда җәмәгать урыннары планлаштырыла. Һәм һәр кешенең тавышы безнең өчен бик мөһим. 2025 елда Татарстанда төзекләндерү өчен исемлеккә 274 объект кертелгән. Аның ничәсе сайланыр әлегә билгеле түгел. Шуларның 24-е Казанда, 11-е Яшелүзәндә, 6-сы Ярчаллыда. Бу хакта бүген журналистларга сөйләделәр. 2015 елдан бирле республикада 398 җәмәгать урыны яңартылган. Шуларның 225-ен шәһәрдә уңайлы мөхит булдыру дип аталучы федераль проект буенча тәртипкә китергәннәр. Быел һәм узган ел бу программа бетәр дип уйлаган идек, ләкин безнең президентыбыз Владимир Владимирович Путин һәм безнең рәисебез Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов бу программаны 2030 елга хәтле озайтырга кушты. Татарстанда гамәлгә ашырылучы безнең ишегалды программасы буенча да онлайн тавыш бирү бара. Монда да киләсе ел объектларын сайлыйлар. 2020 елдан бирле республикада 4339 ишегалды төзекләндерелгән инде. Бу максатка Казнадан 34 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Безнең ишегалды программасы башта 5 елга исәпләнгән булса, хәзер ул озайтылды. Чөнки 5 елда гына зур эшне төгәлләп бетереп булмый. Төзелеш материалларының бәясе арту белән бәйле рәвештә быел финанслау да арттырылды. Ул 10 миллиард сумга җиткерелә. Йорт 2014 елга кадәр төзелгән булырга тиеш. Ишек алдына ремонт та шул вакыттан бирле ясалмаган булуы шарт. Иң мөһиме 2019 елда республикада БТИ тарафыннан уздырылган инвентаризация нәтиҗәсе. Анда ишек алдындагы асфальтның сыйфаты күрсәтелә. Ул яхшы икән, ремонт ясалмый. Яшелүзәндә 313 ишегалды ремонтланган. Быел тагы 58-е тәртипкә китереләчәк. Бу бөтен программалар арасында Нәҗбур программа ул беренче урында тора. Халык аны бик ярата, китә. Бу программа өчен без шатбыз. Ишегалларын һәм җәмәгать урыннарын төзекләндерү өчен тавыш бирүдә 14 яше тулган һәркем катнаша ала. Моның өчен Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталына Госстреда яки Татару сайтларына кирип тиешле объектны билгеләргә генә кирәк. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.